Исламия ханым инде ул спектакльләр вакытында артист гына булып сәхнәгә чыкмады. Ул бөтен яктан да булдыклы ханым иде. Татарда сүз бар бит, сөйкемле сөяк дигән. Ул безнең театрның сөйкемле сөяге иде. Тукай язганча, сәхнәгә нур тула чыкса Гиззатуллина. Ул нәкъ менә Сәхибҗамаллар, Фатыйма Ильскаялар йолдызлыгыннан иде. Газиз милләттәшләрем! Бүген шулай безнең талантлы артисткыбызны зурлап, шушы залларны тутырып килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Татар халкы шулай үзенең чын талантларын зурлап, матур итеп соңгы юлга озатырга тиеш. Бу безнең милләтебезнең бер күркәм гадәтенә әйләнсен. Аның белән унөчәр, унбишәр мең километр бөтен Рәсәйне әйләнгән вакытлар булды. Сыннан беләз бит, син бит минем бер генә мөсәфәр белән 25-әр көн гастрольдә идек. Ул вакытта да ул нинди генә авырлыклар булса да, нинди генә җайсызлыклар булса да, ул аны сиздермәде бер кешегә дә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я әйюһәлләзина аману истаину бис-сабри вас-салах. Инналлаһа мәгас-сабирин. Ошбу мәеткә Һидият кызы Исламиягә дога мәгъфирәте өчен җеназа намазын укымакка йөземне юнәлдердем кыйбла тарафына, ыедым ошбу һадир имамга, халисән лилләһи тәгалә. Аллаһу әкбәр. Лилләһи вә иннә иләйһи раҗигун, бирахмәтикә йә әрхәмәр рахимин. Аллаһу әкбәр. Бирмәгән соң, шулай ишек төбенә күтәреп куялар.